Сәлеметсіз, эфирда Татарстанның күн шығыш хабарлары студияда Резида Шамсуллина бүгінгі программада. Уяу булыгыз, куркыныч бузлы сүңгүлер, аны ким юк итәргә тиеш һәм аларны үстерүчеләр өчен штраф каралганмы? Дәүләт Думасы бәлик булмаганнарга тәмәке, вейп һәм кальян соткан өчен җаваплылыкны кодгыйландыра торган закон проектын хуплады. Без белгечләрдән тәмәке катнашмалары нәрсә белән куркыныч булуы турында белештек. Һәр күтәрелгән авырлык артында тырыш хезмәт һәм ихтыяр көче тора. Әлмәттә пауэрлифтинг турниры үтте. Әлмәттә 5 яңа ел күңел ачу майданчыгы эшләячәк. Кунакларны 21 декабрьдән 7 гыйнварга кадәр көтәчәкләр. Шимбә көне кичке 6-да Каракүз скверы янында майданчык ачылачак. Җиңел канатлар урам театры тамашачыларга яңа ел кәефен бүләк итәчәк. Якшәмбе көне шул ук вакытта Яшьлек скверында һәм компетенциялар үзәге янындагы майданчыкта чыршылар үз утларын кабызачаклар. Бу чаралар турында тулырак безнең сайтта белергә була. QR-код экранда күрсәтелгән. Дәүләт Думасы бәлик булмаганнарга тәмәке, вейп һәм кальян соткан өчен җаваплылыкны кодгыйландыра торган закон проектын хуплады. Штраф 2 миллион сумга кадәр җитәргә мөмкин. Һәм мондый чаралар юкка гына түгел. Табиблар билгеләп үткәнчә, бүген модада булган электрон тәмәкене ешрак балалар һәм яшүсмерләр куллана. Зыянсыз ләззәт вәгъдә итүче гаджет чынлыкта да зарарсызмы? Толырак алдагы сюжетта. Электрон тәмәкенең һәм аның аналогларының яшьләр арасында популярлыгын гадәти тәмәкегә охшавы белән аңлатырга мөмкин. Сәламәтлеккә зыяны юк дип уйлау ялгышу. Табиблар сүзләренчә, аларның зыяны бер үк, ләкин авырулары буенча гына бераз аермалары бар. Рөстәм Насретдинов мондый авырулар белән даими эш итә. Ул 14 ел медицина өлкәсендә эшли, шуның 9 елын пульмонолог булып. Һәм табиб составында никотин булмаса да электрон тәмәке тагында куркынычрак була ала дип уйлый. Вейп опасен обострением хронических заболеваний. Беренче чиратта вейп хроник авырулар, сулыш юллары авырулары, шулай ук яңа авырулар барлыкка килү белән куркыныч. Һәм сулыш системалары гына түгел, шулай ук йөрәк кан тамырлары системасы авырулары барлыкка килү белән дә куркыныч. Һәм кызганычка каршы, хәтта онкология авыруларын да китереп чыгарырга мөмкин. Тәмәкедә вейплар да куркыныч, тәмәкедә 3000гә якын канцероген һәм үпкә системасын зарарлаучы матдәләр бар. Алар үпкә һәм бронхлар тыршасына зыян салалар. Вейпта алар күпкә әзрәк, ләкин бу вейпның кеше өчен куркынычсызрак булуы турында сөйләми. Табибларның борчулары яшүсмерләрдә генә түгел, башлангыч мәктәп укучылары арасында да вейпларның популярлыгы белән бәйле. Рөстәм Насретдиновның иң яшь пациентына 7 яшь. Кичәге балалар бакчасында тәрбияләнүчене дә, булачак студентларны да, стажлы тәмәке тартучыларны да вейпта аның исе һәм тәме җәлеп итә, һәм шулай ук бер авырлыксыз сатып алу һәм куллану мөмкинлеге дә. Сатуда барлыкка килгәннән бирле күзәтчелек ведомстволары никотинлы барлык әйберләрнең әйләнешен җайга салырга тырыша, әмма җитештерүчеләр даими рәвештә законнарда ярык эзлиләр. Шуңа күрә хөкүмәт җаваплылыкны сатучыларга йөкләргә карар кылды. Дәүләт Думасының соңгы инициативаларының берсе балаларга тәмәке, вейп һәм кальян саткан өчен 2 миллион сумга кадәр штраф. Парламент закон проектын хуплады, әмма законлы көченә ул әлегә кермәде. Штрафлардан курыкмаганнар өчен Дәүләт Думасы балаларга вейпларны берничә тапкыр саткан өчен җинаять җаваплыгы турындагы закон кертте. Әлмәтлеләр йортларының түбәләре боз белән капланган дип зарландылар. Күпләр өчен баш очындагы куркыныч боз сөңгеләре инде гадәти күренешкә әйләнде. Халык җаваплы хезмәтләргә мөрәҗәгать итә, әмма елдан-ел берни дә үзгәрми. Тукай проспекты 61-1 адресы буенча урнашкан йорт түбәсеннән әлмәтлеләргә менә шундый куркыныч яный. Җирле халык сүзләренчә, алар бу проблема белән беренче ел гына очрашмый, ә идарәче компанияга мөрәҗәгатьләр теләгән нәтиҗәләр китерми. Йортның һәр ягында боз сөңгеләре урап алган. Милекчеләр әйтүенчә, әлегә бәхетсезлек очраклары булмаган, ә фаҗигага юлыкмас өчен кешеләр йорт буйлап йөрмәскә тырышалар. Хәзер Әлмәтнең күп ишек алларында да мондый күренеш, аның кайчан үзгәрәчәген белү өчен без администрациягә мөрәҗәгать иттек. Башкарма комитет җитәкчесе матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, бу атнада прокуратура вәкилләре белән бергә шәһәр түбәләрен тикшерү планлаштырылган.
Кави Нәжми урамындагы балалар майданчыгы янындагы койма бер секциясыз калды. Янашадагы купкатлы йортта яшәүче хатын-кыз социаль челтәрләрдә билгесез кеше юл буйлап койма конструкциясына бик охшаш элемент алып китеп барган видео язма урнаштырган. Ролик авторы фаразлавынча, бәлки ир-ат бу өлешен металлга тапшырыр. Хукук саклау органнары хезмәткәре сүзләренчә, әлегә бу факт буенча гаризалар кабул ителмәгән. Забора нет. Забор ушел в ту сторону, на бегашку. Һәр күтәрелгән авырлык артында тырыш хезмәт һәм ихтыяр көче тора. Әлмәттә узган пауэрлифтинг турнирында 12 шәһәрдән спортчылар катнашты. Алар физик куәтне генә түгел, рухның гаҗәеп көчен дә күрсәттеләр. Пауэрлифтинг көч спорт түрі, анда үзең өчен максималь авырлыктагы штанга күтәрергә кирәк. Бирдә көчле булырга гына түгел, имгәнүләрдән саклану һәм максималь нәтиҗәләргә ирешү өчен техниканы дөрес башкару да мөһим. Әлмәттә ачык осталар турниры ел саен үткәрелә. Әлмәт спортчысы Ләйсән Фазлыева пауэрлифтинг белән инде 3 ел шөгыльләнә. Ул турнирның туган шәһәрендә узуына шат, аның өчен бу ярышларда иң яхшы нәтиҗәләргә ирешү мөһим. Как правило, это соревновательный сезон. Кагыйдә буларак безнең өчен ярышлар сезоны көз, кыш, яз, бу чор, ул тренировкалар һәм дисциплина. Шуңа күрә ярышларга әзерлек җиңел уза. Турнирда Яршаулыдан да зур команда катнашты. Алар арасында Динар да бар. Ул бу спорт түрендә 4 ел. Егет көндәшлектән курыкмый, элек Динар цикллы спорт төрләре белән шөгыльләнгән, ләкин пауэрлифтинг аңа күбрәк ошый. То есть это все в любом случае подает очень хороший пример. Бу һәр хәлдә үсеп килүче буынга яхшы үрнәк тә һәм тулаем алганда бу дисциплинаны тәрбияләү. Алдагы тормышта кирәк булачак нәрсә, ягъни бу күнекмәләр көндәлек тормышка күчерелә һәм кеше үз максатларына ирешә ярышлардагы кебек үк. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.